Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Hayırlı kеш, hürmetli muzika, jır süyüşü, kadirli tamaşaçılar. Tatar sanatında şunday ataklı şahıslar var ki, söyleşip oturgan şaklarda isim yaki familiyelerin eytuga uk, millettaşlarımızın kökürəgi kengayip gitkendey bula. Yani, ana bizning kimlerimiz var? Salih Saydaşev, Necip Cihanov, İlham Şakirov, Reşit Vahapov, Elfiya Afzalova, Abdullah Rahimkulov. Mesela qaysı hüner iyeleri ikenliklerinde, devlet aldığında nindirek yukarı derecelerge irişulerin, hem nindi premiyelerge layık bulularında eytip tırası yok hatta. Büyüklük, hem meşhurlikleri öz isimlerine sığanda bitken. Әлеге isimlikni tağın biraz devam edip, yakınırak şır şahısların barlay başlasak, hem engeme vakitinde Ramil Kuramşin dip de üstep koysak, milli sanatımız bilen kızıksınıp yaşayışı bir kişi de, anısı kim tağın dip sıramayacak. Çünkü Tatarның zor sanatında özünçəlikli talantı bilen 60 yıllar ahırında ok tanıla başlagan, hem 2-3 buvanның süyükli muzikantına əvirilgen Ramil Kuramşin oynagan küylerini tınqlap soqlanmagan, matur məğnədə sihirlənməgan, yaki titrənməgan Tatarны tabu kıyındır hazır. Әлі шунсын да әйтергә кирәк. Рамил Курамшин, Абдулла Тукай әйтмешли, қойып қойған баянчы гына түгел, бәлки жыршы. Байтак кына инструменталь әсәрләр һәм жырлар авторы. Шулай ук күренекле артистлар турындагы истәлекләр, музыкаль сәнгате безгә багышланган үткен телле публицистик мәкаләләр авторы да. Кадерле дуслар, Kadirli tamaşaçılar, sahnede bugünkü kişimizin hocası, юбилярыбыз, Татарстанның халық артисті Рамил Курамшин.
Рамиль Курамшин. Қадірлі тамашашылар, кеше мен Мәскәүнің мюзик холл театрында концерт алып бардым. Әзалда 50-60% тамашашы Төбән Новгород өлкәсеннән Рамиль Курамшинның якташлары. Аның бүген филармонияда юбилей буласын әйткәч, һәм аның «Хей егетләр» исемле бию көенә тизмәдә уйнагач, бер баянчыбыз халық аяк үрә басып Рамилгә кул чапты. Аны сез күрми калдыгыз әлбәттә. Сине якташларың Мәскәүдә кичә аяк үрә басып, бүгенге юбилеең белән котлады, Рамиль. Бәхетле кеше син. Шишмә буе тынлык, таллары да буйык, яман сулап шишмә шелтери. Йыллар агызып киткән гармун моңын ишетергә ахыры ул тели. Умырзая борын төртү белән килә иде яшьләр уенга. Ә шишмәнең күзе гел шуларда сыкланды ул гармун моңына. Күпме йөрәкләрне кавыштырды, тик серләрен тирән яшерде. Серләр тулы ярсу күңел белән ничә гасыр инде яшәлде. Юктыр ахыры шишмә, ишетмәссең, ишетмәссең ахыры ул моңны. Якын итмәделәр яшьләр аны, оныттылар бугай гармунны. Элек яшьләр гармун уйнадылар, кайгыларын гармун таратты, мәхәббәтне гармун аңлатты, истәлекне гармун яңартты. Сулар аккан сайын йыллар узар, бәлки инде кибәр шишмә дә. Ә хәзергә рәнҗи бугай шишмә, рәнҗи бугай шишмә яшьләргә. Гармун алып уйнап юатырга, килсен иде яшьләр шишмәгә. Лилия Садриева шигыре. Кеше мин Хайдар Бегешевны да искә алып киттем мюзик холл театрында. Рамиль Курамшин, Хайдар Бегешев һәм Зөһрә Сахайбиева Бегешева белән Советлар Союзында булмаган республикалары калмады. Бүгенге юбилярыбызны котлый Зөһрә Сахабиева Бегешева. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qadrli мың сөючеләрбез. Котлыйм сине, Рамиль. Күңел тулы хисләр, аларны әйтеп бетерә торган түгел. Әйдәре, без озак юллар да гастрольләрдә йөргән чакта бергә җырлаган җырларыбызның берсен. Галия Бануны уйнап җибәрәләр, Рамиль. Татар халык җыры. Jəgət minem söylənim Kullarına qarmını
Жігітімінім сөйгәне. Болғар икен ұлтана, сені сөймекенін істейм, жаныйым бәғірім салым еркем, сені біті жігіт Sultana. Taң atының білгісі, бүл әлім сені сүйіп, сафы жүректен қайнап шыққан уәғдәләрінің білгісі. Бүл әлім сені сүйіп, шыны жүректен қайнап шыққан уәғдәләрінің білгісі. Biz Рамил Курамшин белән Рәшит Сабиров әйтеп узганча, шыннан да СССРда һәм инде чит илләрнең дә күбесендә бик күп йөрдек, бик күп эшләдек. Аллага шөкер, фидакар хезмәттә безнең Рамилебез. Аның һәр вакыт баяны тезендә булыр. Кунакханәләрдә булган чакта ул көне буе эшләр, язар, әсәрләр иҗат итә торган иде. Ул оркестр өчен баян өчен бик күп әсәрләр язган музыкант, композитор. Аның әсәрләре белән хәзер яшь баянчылар өйрәнәләр баян осталыгына. Рамил җырлар язучы, аның җырлары да бик күп. Гастрольләрдә ул миңа тиз-тиз генә җырларда язып бирә иде. Мин теләгән темаларга, шул җырларына, бер-ике җырына попури, Уяртыгыз Гөлбакча һәм Хушлашмый китәм, Рамил Курамшин. Шигыры Гөлшат Зайнашевныкы. Шигырьләре.
Yardım kızgıl bakşa jilaget dolup pişken Jilak orasında sayri sandığa şaşıp düşken Gül bakşa kızı bigrek matur qarım sıklanıp qına Minde ışıp düşer idim kubelek bolup qına Gül bakşa kızı bigrek matur qarım sıklanıp qına Minde ışıp düşer idim kubelek bolup qına Yardı kızgıl bakşa güller Tütellerge kıyaş düşken nuru düllerini ürken Gül bakşa kızı bigrek matur qarım sıklanıp qına Minde ışıp düşer idim kubelek bolup qına Gül bakşa kızı bigrek matur qarım sıklanıp qına Minde ışıp düşer idim kubelek bolup qına Rosalia Kuramşina Tağın kureşirge bulsun Hoşlaşmay gitem Hoşlaşmay gitem Yüzleriniz şundi nurlu Nur sibir balkay Nur sibir balkay Şan dostlarım iken sizsiz Şaklandım görüp Şaklandım görüp Yüzleriniz şunday nurlu Tuğan ay kebek Tuğan ay kebek Tağın kureşirge bulsun Hoşlaşmay gitem Hoşlaşmay gitem Sağınğanda bir jırlarsız Jır bulak gitem Jır bulak gitem Sağınğanda bir jırlarsız Jır bulak gitem Jır bulak gitem Zühre Sahabiyeva Bigaçeva. Hürmetli tamaşaçılar, əligine Zühre Sahabiyevaga Bigaçevaga kız günlerin bula gitti Ramil Kuramşin'nin hatını. Alar bik matur yaşaylar. Ömür boyu bir-birisine turılıklı bulup yaşadılar. Rosalia Kuramşin'i. Rahmet sizge. Rosalia Kuramşin'i. Bik matur yaşadığız. Ömür boyu birge turılıklı bulup Ramil gastrollerden qaytqanını turılıklı bulup kütüp turdunuz. Sizni biz bik yaxşı bilemiz. Sizning shistalıkni, puxtalikni, ruhiy hem moral shistalığınız için sizni chin ko'ngildan barliq artistlar, adabiyot san'at halkı Rosalia hanım sizni bik nik hurmat etadi. Nice yıllar indi jırlar yazam. Nice kızlar gaşık ettiler. Vakitlice gaşık ettiler de bütünleyge taşlap gittiler. Esin haman benim yanda kaldın. Günahlarım buldu, kişirdin. Bire olsa ağı verir idi. Esin bana daru içirdin. Gitsem kaçsam aşarıma ezir, kiyerime ezir,
юылған. Хатта бітмәс, тауық шүпләсә дә, сенің ішің һәр шақ мойыннан. Тек шулай да күліп затасың, қаршаласың таңнар шикіллі. Йығылғанда мені көтәрірге ең бірінші болып сен келдің. Ең бірінші болып сен құтладың ижатымның һәр бір оңышын. Әллә қайдан мені көріп тұрдың. Тек мен генә сені көрмәдім. Неше йыллар инде жырлар язам. Неше қызлар ғашық иттілер. Вақытлыша ғашық иттілер дә бүтінләйгә ташлап киттілер. Жырларымны әрәм иттілер. Ә мен сиңа жыр да язмағанмын. Izləgənmin жырны yıraqdan, көрмәгәнмен. Неше yıllar буе үз янымда нинди жыр яткан дип язган ди бу шигырьне Рамил үзенең хатыны Розалиягә. Алай гына да түгел. Шулай дип язган ди бу шигырьне һәр бер ират үзенең хатынына. Финляндияда татар җәмгыяте иң көчле җәмгыятьнең берсе. Финляндияда күбесенчә Төбән Новгород өлкәсеннән күчеп киткән татарлар яши, бердәм булып яши, көчле булып яши алар, һәм алар бик күп санлы. Менә алар якташлары Рамил Курамшинга телеграмма юллаганнар. Хөрмәтле Рамил Курамшин әфәнде, Финляндияда яшәүче мөселман татар халкыбыз исеменнән сезне истәлекле юбилейгыз, 70 яшьлек туган көнегез уңаеннан чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә бу бәйрәмегезне зур дәрәҗәдә каршы алырга язсын. Раббыбыз биргән олы хәдия, гармон уйнау усталыгы һәм милли моң иялеге аркылы сез узын еллар халкыбызның күңелендә миллият хисләрен үстереп, татар музыка традициясын саклау эшенә зур өлеш кертеп киләсез. Татар эстрадасының иң танылган җырчылары белән Финляндиягә килеп оештырган концертларыгыз, татар мәхәлләсе сәхнәсендә милләттәшләребезгә башкарган җырларыгыз, гармонда уйнаган көйләрегез халкыбызның күңелендә онытылмаслык хатирә булып яши. Шушы истәлекле туган көнегездә сезгә нык саулык, гаилә бәхете, рухи күтәренкелек һәм яңа иҗади уңышлар насип булсын дип Раббыбызга дуга кылабыз. Киләчәктә дә шундый бәйрәм елларын үткәрергә язсын иде. Иң изге дугалар һәм ихлас теләкләр белән Финляндия Ислам җәмгыяте рәисе Атик Али һәм имам Рамил Биләев. Хәзер котлау өчен сүзне Әлмәт шәһәреннән Татнефть вәкиле Хәзинә газетасының баш мөхәррире Илшат Мингәрәевка бирәбез. Рәхим итегез, Илшат әфәнде, сезгә микрофон. Килүегез өчен рәхмәт. Килүегез өчен рәхмәт. Шушындый олы шәхесебезне зурлый белү, ул инде сезнең дә дәрәҗәне арттыра. Миллиард тонна нефтләр чыгарган Татарстанның дәрәҗәсен арттыра. Рәхмәт сезгә. Хәерле кич, җырмынга гашык милләттәшләребез. Без сезнең барчагызга шул исәптән бүгенге кичәнең төп кунагы һәм хуҗасы Рамил әфәндегә Татарстан нефтчеләр исеменнән зур кайнар сәламнар һәм рәхмәт сүзләре алып килдем. Кабул итеп алыгыз. Филармония сәхнәсенә беренче чыгу булмаса да ни өчендер дулкынландыра. Үзен хөрмәт иткән кеше каршысына чыгып басу ул имтиханга чыккан кебек икән. Татар телендә сәнгать һәм сәнәгать сүзләре бер ананың ике игезәк баласы кебек. Бер-берсенә ошаган, бер-берсен кабатлыйлар. Татарстаныбызда бу ике сүз тышкы охшашлыктан тыш әле бер-берсен ички яктан да
формасы ягыннан да тулыландырып тора. Нефть санагатында эшләүчеләр миллиард еллар җир куенында яткан кара алтынны чыгарып халкыбызга хезмәт итүгә җиксә, сәнгать әһелләре халкыбызның күңел түрендә дистә гасырлардан бирле сакланган җәвһәрләрне саклап, бүгенге һәм киләчәк буыннарга җиткерә. Шуның өчендер бездә, әлхәмдүлилләх, нефтьчеләр һәм сәнгать әһелләре кулга-кул тотышып, халкыбызга бердәм хезмәт итәләр. Төрле фронтларда, ләкин бер халкыбызга, туган татар халкыбызга хезмәт итәләр. Без моның белән дә горурланабыз. Рамил абый, сезне барлык нефтьчеләр исеменнән бүгенге юбилеегыз белән ихлас тәбрик итәм. Ярты гасырга якын иҗатыгыз киләчәктә дә шулай тулы булып, саф шишмә суыдай агылып, халкыбызга әле озак еллар хезмәт итсен. Бүгенге көндә милләтебез өчен, тел язмышы өчен бераз катлаулырак көннәрдә үзләренең гомерләрен сәнгать аша, шул исәптән җыр сәнгате аша милләтебезне, телебезне, күңел җәүһәрләребезне саклап калуга багышлаган кешеләргә баш иеп олы рәхмәт әйтәсе килә. Сезнең кебекләр, фидакар сәнгать хезмәткәрләре, әдәбиятыбыз әһелләре халкыбызны, телебезне тел итеп, халкыбызны халык итеп саклый. Моның өчен сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт хисләре, рәхмәт сүзләре бик күп, әле алар алда да күп әйтелер. Рамил абый, сезгә тагын да зур иҗат уңышлары теләп, үзебезнең якларда, Әлмәт ягында, нефть төбәгендә гастрольләргә көтеп калабыз. Һәм бәйрәмгә бүләксез килмиләр. Сезгә Розалия апа белән бергә концертлардан бушаган арада безнең атаклы Ромашкино санаторий профилакторина килеп, үзегез теләгән вакытта ял итәргә 2 кешелек юллама. Кичкенә генә конверт. Бездә нефтьчеләрдә шундый гадәт бар. Матди як ир кулында булырга тиеш, гүзәллек хатын-кыз кулында. Әгәр рөхсәт итсәгез, мин бу чәчәкләрне Розалия апага бирер идем. Рәхмәт сезгә. Юбилеегыз белән. Бик зур рәхмәт сезгә, Иршат әфәнде, бик зур рәхмәт. Сез белгәнчә, Рамил Курамшин бөтен гомерен Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт филармониясына багышлады. Менә шушы йортка багышлады. Әлбәттә, филармония исеменнән котлый Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы ансамбле җитәкчесе профессор Айдар Фәйзрахманов. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Рамил абыйны мин бик әйбәт беләм, бик күптән беләм. Чөнки Рамил абыйга ошарга тырышып, мәктәптә укыган елларны инде мин аны Арча поселок сәхнәләрендә күреп, мөкиббән китеп, кулыма гармун алып, уйнарга өйрәнгән кеше. Рамил абый белән безнең бик күп уртак әйберләребез бар. Менә мәсәлән әйтик, шуның беренчесе Рамил абый баянчы, мин җырчы. Мин баянчы, Рамил абый җырчы. Рамил абыйның миңа карата шаярып кына әйткән бер бик матур шушындай сүзләре бар. Айдар ул җырчылар арасында иң оста баянчы дип. Мин аңа булай дип җавап бирдем. Рамил абый, сез дә бит баянчылар арасында иң оста җырчы дидек. Акчыга иң оста җырчыбызны. Әмма дә ләкин менә инде нитебрәк әйтсәк, теге юбилей кысаларына кертебрәк, калыпларына кертеп әйтсәк, Рамил абый
Җырчыларны озата бармады сәхнәдән. Ул аларны әйдәп баручы булды. Рамил абыйга кадәр сәхнәдә татар баянчылары урындыкка утырып уйныйлар иде. Һәм аларны Рашид Сабиров шикелле шын мәгъләсендә конференциялар, Фәйзи ага Юсуповлар чыгып игълан итәләр иде. Баянда озата бара Рөкыя Ибраһимова дип. Баянда озата бара Мөхтәр Әхмәдиев дип. Әмма да Рамил Курамши менә озата бармыйча җырчыларны үзе белән алып китте. Аягыра басып, елмаеп, менә бүгенге шикелле матур итеп уйнап, уйлап карагыз, 70 яшь. Нинди матур җегет. Рамил абый, менә булай итик әле. Утырыгыз әле менә шушында. Мин хәзер Рамил абыйга менә дөнья булып, тормыш булып, кеше шушылай бара. Менә шушы баруын Рөстәм Миңгалим дигән шагыйрь үзенең шигыренә, шигырь кысаларына сыйдырган. Шушы шигырьне мин хәзер бүген Рамил абыйга укып китәм. Чөнки ул Рөстәм Миңгалимне бик әйбәт беләдер, шагыйрь. Менә хәзер шушы шигырьне тамашачыга һәм Рамил абыйга тәкъдим итәм. Рәхим итегез. Барам. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә кичкенә түгел мин. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә җиңел түгел мин. Бала чагымда кичкенә идем. Җиңел идем. Бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка ыргылган һава төсле миңа бәрелде. Зур басым белән каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Елга ярында шалбарымны чәйнәп торган ала бозау булып тормыш миңа килде. Кесәмдә тиендә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт халкы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Әнкәм хатындагы яллар булып, дөньяга сыймый, минем генә башка сыя торган уйлар булып тормыш миңа тулды. Хәзер мин йөк тиелгән машинада барам. Юл мәшәкатьләреннән хәтта азрак тапланган булсам да, мин үз кеше. Мин дә бәбиләрен ак биләүгә төреп үстергән аналар авылыннан барам. Җир әйләнеп эзләремне чорный үзенә. Бер кирәге чыгар тасма сыман. Менә бүген шушы кичәгә әзерләнгәндә мин архивта җырлар актарырга яратам. Шушында мин бер кичкенә генә музыкага юлыктым. Менә Рамил абыйга шуны тыңлатыйм әле бүген. Егетләр, бирегез әле миңа шушы музыканы. Рамил абый, Нижгар өлкәсенең нинди авылыннан әле? Көчкө пожар. Әнигезнең исеме? Фәриха. Фәриха апа кем булып эшләде? Әлбәттә укытучы. Егетләр, тагын бер куегыз әле язманы. Көчкө пожарки авыл укытучысы Курамшина Фәрихадан язып алган авыл кие.
Мен bu yazmanı менә шушындай гына кичкенә генә флешкага язып алдым да, аны хәзер Рамил абыйның куен кесәсенә тагам, ул аны җылытып йөрсен. Рәхмәт, Рамил абый, чын күңелемнән котлыйм сезне. Бүгінгі күнде халықара Рәшид Вахапов фонды яшьләребезне, шын профессионал яшьләребезне, сәнгатебезнең югарылыгына менгезеп, аларны халыкка тәкъдим итә. Рәшид Вахапов фондының хезмәтенә зур бәя бирергә кирәк. Шуларның берсе Рәшид Вахапов фестивале лауреаты, безнең яшь сандугачыбыз Гөлсерин Абдуллина каршылыгыз.
Гүлсерин Абдуллина. Hürmetli jыр сүйеушілер, халықара Рәшид Вахапов фондының тағын бір жыршысын сізге тәқдим етеміз. Ол енді халықның махаббатын яулап алды. Ол Рәшид Вахапов фестивалі лауреаты Рәнис Ғаббасов. Қаршалығыз. Күле қарап ұзатты, тырналар кетеуін, сағынып күтеуін, қабатия жетеуін. Güzel kül fayda var, şalbırday tezeler, fayda gastırnalar, bu küldey famışlı. Güzel kül fayda var. Yerime kız bıyığı, pangırıp şitilde. Güzel kül fayda var. Tuğan ya küleki Güneller küldeyki Tuğan jırtarmaşa Şul güzel külgetir Şalbırday tezeler Payta gastırnalar Bu küldey famışlı Güzel kül
güzel gül Hayda Ranis Gabbasov. Бүгінгі юбилярымызды құтлай, Татарстан Республикасы Мәдениет министрі вазифаларын башқарушы, Татарстан Мәдениет министрінің бірінші орынбасары Камалова Эльвира Рафаэль қызы. Рахим етіңіз. Қадірлі достар, құрметлі Рамил абый, Татарстан Республикасы Мәдениет министрлігі һәм шәхсән үз исемемнән сезне шундый матур 70 яшьлек юбилейгыз белән ихлас күңелемнән котлыйм. Сез Татарстан Республикасының танылган халык артисты, баянда виртуоз башкаручы, үзенчәлекле композитор, талантлы аранжировщик, актив җәмәгать эшлеклесе. Сез бийек татар җырчысы Илһам Абышакиров бригадасында Татарстанның сәнгатенә 20 елдан артык ел фидакар хезмәт иттегез. Гомумән, сез Татарстанның милли мәдәниятен үстерүгә, музыкаль сәнгатен югары биеклекләргә күтәрүгә зур өлеш керткән олы шәхес. Юбилей уңаеннан сезгә халык мәхәббәтен яулаган башкаручыга яңадан яңа уңышларга ирешүгезне, үзегезгә, якыннарыгызга исәнлек, саулык, иминлек һәм ак бәхетләр телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, минем государственная награда бар. Хәзер мин аны Рамил абыйга тапшырам. Татарстан Республикасы президенты указы. Музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертү һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен аккомпаниатор Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, Татарстан Республикасы дәүләт бюджет мәдәният учреждениесенең Илһамият сәхнә ветераннары клубы әгъзасы Курамшин Рамил Сөләйман улын Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләргә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минханов. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә берничә дистә еллар дәвамында инде Рамил Курамшинның баян өчен язган әсәрләрен төрле музыка уку йортларында укучылар үзләренең уку программаларында кулланалар. Хәзер Казанның Салих Сәйдәшев исемендәге 17-нче музыка мәктәбе укучылары Тимур Сафин һәм Вилдан Гыйләҗиев аның Скерцино дигән әсәрен башкара. Укытучы Шестаков Николай Степанович. Тимур Сафин һәм Вилдан Гыйләҗиев.
...1972-75 yıllarda Рамилнең bir туган абыйсы Рафаэль Курамшин Татар дәүләт филармониясында күренекле җырчылар Габдулла Рахимкулов һәм Флора Сөләйманова катнашындагы концерт бригадасында баянчы булып эшли. Аның оныгы Артур Курамшин Рамил абысының «Хай егетләр» дип аталган бию көен башкарачак. Ул музыка мәктәбен тамамлап, хәзерге вакытта музыка училищесында укый. Рамил Курамшинның «Вай егетләр» дигән әсәрен кичә Мәскәүдә театрда концерт вакытында яшь баянчы Илназ Мөсәлләмов уйнаган иде. Халык бик җылы кабул итте. Ә хәзер Рамилнең оныгы Артур Курамшин сәхнәдә. Артур Курамшин. Артур Курамшин.
Hürmetli tamашачылар, biz Рамил Курамшинның туган ягына кайтып, аның инде 70 яшьлек юбилейын үткәрдек. Үзенең Күчкай Пажары авылында, туган авылында, һәм инде әлбәттә үзенең район үзәгендә бик матур гына үткәрдек. Ул Кызыл Октябрь районы, Түбән Новгород өлкәсе. Бик матур үтте ул якларда, якташлар шул хәтле күтәреп алдылар Рамилне. Бик яраталар Рамилне, хөрмәт итәләр. Килдеңме дип, миннән сорама син. Монда миңа бар да туганнар. Минем белән бергә туганнар да, бергә үсеп, бергә торганнар. Урамнар да, урманнар да, барысы да иске танышлар. Бу басулар минем басулар бит. Бу арышлар минем арышлар. Бер кычкырып җибәрүем була, таный алар мине тавыштан. Әллә кайдан күреп кул булгыйлар, тирәкләрем сәлам бирәләр. Басу капкасыннан килеп керсәм, казан аса күрше тирәләр. Шул кешеләр генә аңлыйлар да, давалыйлар йөрәк ярамны. Алар минсез яши аладыр да, мин аларсыз яши аламмы? Шулай булгач, ничек килим ди мин? Килдеңме дип сорау хата ул. Туган җиргә кеше киләмени? Туган җиргә кеше кайта ул. Рамил әле генә үзенең туган ягына кайтып юбилейны үткәрсә, якташлары зурлап бирегә бүген Казанга килделәр. Якташларны рәхим итеп сәхнәгә чакырабыз, рәхим итегез. Hürmetli tamашачылар, бүгенге юбилейны матур итеп үткәрү өчен үзенең бик күп көчен куйды Рифат Әхмәт улы Фаттахов, халыкара Рәшид Вахапов фонды директоры. Рәхмәт. Хәерле кич. Рәшид абый бик дөрес әйтте, без монда бер төркем якташлар чыгарга тиеш идек. Мин һәм безнең районның 2 главасын чыгарга тиеш иде. Әмма ләкин кай вакытта төрле хәлләр була, Ходай Тәгалә үзе рәхмәтле дигәндәй, чөнки безнең 3 кешегә Рамил абый 3 минут вакыт биргән иде. Һәм менә шул без өчәү, 2 глава һәм мин сугышып бетә яздык. Бу 3 минутны ничек бүләрбез дип. Чөнки безнең ачы тәҗрибә бар. Узган ел минем юбилейда ул главалары чыгып 42 минут сөйләделәр. Әмма ләкин бүген иртән безнең район хакимияте шалтыратып әйтте, Рифат Әхмәтович үзең беләсең ди, безнең өлкәдә губернатор алышынды ди. Бүген сәгать 2-дә безне чакыралар Түбән Новгородка, губернатор куярга, без инде Казанга бара алмыйбыз. Теге 3 минутны үзеңә генә алды ди. Рәхмәт бик зур. Чыннан да без Рамил абыйның юбилейын туган ягында бик зурлап, бик матурлап үткәрдек. Ул үзе дә риза калгандыр дип уйлыйм. Безнең туган ягыбызда талантларны яраталар, якташлары белән чын күңелдән горурланалар. Әйтик, узган елны безнең Түбән Новгород татарларының милли үзәге булган Ураз авылда безнең Рәшид Вахапов һәм Хайдар Бигичевка һәйкәлләр ачылды. Сез аны беләсез. Рәхмәт. Әмма мин уйлыйм, үтәр еллар, килер вакыт, безнең Ураз авылда, район үзәгендә тагын бер мәгърур һәйкәл балкыр. Ул һәйкәл әлбәттә Рамил Курамшинга булыр. Бу бер 30-40 елдан соң әлбәттә. Чөнки Рәшид Вахапов һәм Хайдар Бигичев татарның бөек җырчылары булса, безнең якташыбыз Рамил Курамшин татарның бөек баянчысы. Безнең Рамил абый безнең туган ягыбызны түгел, әлбәттә Татарстанны, татар мәдәниятен, татар халкын бик югары дәрәҗәгә күтәрдең. Рамил Курамшинның музыкант буларак,
художник буларак иң төп ике асыл сыйфаты бар. Ул әлбәттә миллилек һәм иң югары профессиональ дәрәҗәдәге техник осталык. Бу яктан мен уйлыйм, Рамил Курамшинга якын килүчеләр бик аздыр. Һәм әлбәттә Рамил абыйның тагын бер бик мөһим профессиональ сыйфаты ул үзенең хезмәтенә тугрылык. Нинди генә авыр чорлар булмасын, анда нинди генә кризис, перестройкалар, демократиялар булмасын, Рамил Курамшин бер вакытта да үзенең кыбласына, ягъни югары профессиональлеккә хыянәт итмәде. Бик зур рәхмәт сиңа моның өчен, Рамил абый. Бүгенге көндә менә безнең сәхнәне үзешчәннәр басып алган бер чорда Рамил Курамшин кебек чын талантларның, чын сәнгать осталарының кадере бермә-бер арта. Ихлас күңелдән без сине, Рамил абый, якташларың исеменнән туган көнең белән, бәйрәме белән тәбрик итәбез. Һәм безнең халкыбызда Рамил Курамшин кебек чын сәнгать әһелләре булганда, Аллаһка шөкер, без бик өметләнәбез, безнең әле киләчәгебез булыр. Рәхмәт. Сиңа, Рамил абый, бәйрәм белән. Рифат Әхмәт улы Фаттахов. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең үзегезгә дә менә бүгенге сәхнәдән торып рәхмәт әйтәсе килә. Шушындый зур сәнгатебезгә чын профессиональ җырчылар әзерләгәнегез өчен, янып киеп йөргәнегез өчен сезгә чын күңелдән рәхмәт, Рифат Әхмәтович. Исән сау булыгыз, үзегезгә дә уңышлар телибез. Рамилне котларга Мәскәүдә яшәүче баянчы, талантлы баянчы Рафаэль абыйсы кайтты. Сәхнәдә Рафаэль һәм Рамил Курамшиннар. Рафаэль һәм Рамил Курамшиннар.
Рафаэль Курамшин тағын бір шығып кірінді сәхнеге. Рафаэль Курамшин һәм Рамил Курамшин. Сізге қарап тұруы да бәхет. Рахмет сізге. Бүгінгі юбилей кешесінде юбилярны құтлый, һәм жыр сүйушілерні құтлый Татарстанның атқазанған артисті Айдар Ғабдинов. Қаршалығыз.
Зур рахмет. Авторларын әйтеп өтеге алышында да Сания Ахмаджанова сүзләренә үш иреккә жырым дигән жыр булды бу. Хәзер Равил Заировның гармонга багышлап язылган сүзләреннән уйна гармон. Сыймый күңел ярларына, яшьлек яңгымнары, яр суйыллар ташкын сулар, актарыл акымнары. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Гармон күркеләрен тарсаң авылыма җитәрлек, йөрәгеңдә ут булмаса, йөрмә гармон күтәреп. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Jonda нәрсә гармонда шу җырлыйда, йылыйда, ұшып кына кайтыр идем туган җирем гел уйда. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Гармон телләре, сагынган гармончыны, былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Былбыл булып сайрый телләр, күрмәсең арушыны. Айдар Габдинов. Җиде миллионлы татар халкының бүйек җырчысы Илһам Шакиров Сарман якларында туган егетебез безнең, зур хөрмәткә лаеклы егетебез безнең. Мәдәниятыбызны, телебезне саклауда зур өлеш керткән шәхес ул Сарман егете. Менә шушы олы шәхескә 20 еллап баянда уйнаган, бөтен Советлар Союзы һәм чит илләрдә гастрольләрдә йөргән, Рамил Курамшинны котларга килгән Сарман якташлык җәмгыяте. Аның рәисе, Татарстанның атказаган артисты Алмаз Ишмуратов. Сарманлылар, рахим итегез сәхнәгә. Менә шушылай Илһам Шакировка 20 еллап баянда уйнаган атаклы музыкантыбызны зурлап килгәнсез. Сезгә чын күңелдән рәхмәт. Бик зур рахмат. Беренчедән шушындый матур мәҗлескә чакырганыгыз өчен. Икенчедән инде рөхсәт итегез. Чын күңелдән котларга Рамил абыйны.
шушындай зур юбилей белән. Хөрмәтле Рамил Сулейманович, гармон һәм һәр халыкка якын һәм һәр халыкның да җырына кушылган иң кадерле уен коралы. Башка милләт җырларына гармон кушыла икән, ул җыр татарга да якын. Димәк, сез, Рамил абый, гармон һәм баян белән милләтләрне берләштерүче һәм дуслаштыручы да икән бит. Сез милли мәдәниятебезгә зур өлеш керткән атаклы музыкант. Безнең якташыбыз Сарман егете, татар халкының бийек җырчысы Илһам ага Шакировның концертларында 20 елдан артык баянда уйнаган мәшһүр баянчысы да. Сезгә иҗат уңышлары, бәхет, сәламәтлек һәм җан тынычлыгы телим. Сарман якташлары җәмгыяте рәисе Алмаз Ишмуратов. Һәм бисәйне махсус бүләк Рамил Курамшин 70 берәр мотор бүлмәңдә мотор җиренә алып кой, моны караганда безне искә төшерәсең. Ярыймы, Рамил абый? Исәмлесе якташлар, мен үзем чаллы җегете, Рамил абзыйны инде 30-40 ел беләм. Шуңа күрә Рамил абзыйны туган көне белән котларга килдем. Рамил абзый, сиңа зур уңышлар телим. Яңадан безгә матур әсәрләр, матур итеп уйнап, безне шатландырырга җалсын. Озын гомерләр теләп, шул теләкләр белән сине котлыйм, Рамил абзый. Рәхмәт сиңа. Рамил Сулейманович, котлыйм сине туган көнең белән. Без синең белән бик горурланабыз. Үзегез өчен, семьягыз өчен, безнең өчен, халык өчен үзегезне саклагыз. Җыр әниләрнең безне дөньяга китергәндә кычкырган изге тавышы ул. Җыр таңнарның алсулыгы, шыкларның җемелдәве ул. Җыр сабиларның көлүе, төркем күперенеп килгән аппак болытларның агымы ул. Җыр сөям дигән серле пышылдау, иреннәрнең иреннәргә кагылгандагы назы ул. Җыр җылы дулкын булып игеннәргә сарылган рәшә шыңы, чишмәләрнең челтерәве ул. Җыр халыкларны халык иткән, аларны берләштергән изге моң ул. Юбилярыбыз Рамил Курамшинны котлый, татар һәм башкорт дөньясының популяр җырчысы. Татар җыр музыка сәнгате үсешенә зур өлеш керткән җырчы. Татарстанның халык артисткасы Хамдуна Темиргалиева. Garmonun düğmelerin işik bilip basasın, ellerinde uyalasın, kızlar güzel koçasın. Garmonun düğmelerin işik bilip basasın, ellerinde uyalasın, kızlar güzel koçasın. Oğlundaki garmonun gösterip uyuyorsun, matur
Garmonunu düğmeler nişik bilip basasın Elleğinde oyalasın Kızlar küsse koşasın Elleğinde oyalasın Kızlar küsse koşasın Ay. Ramil Kuramşin Ey, sabun da Ey, tanıdım. Yara. Rahmet. Ramil. Hürmetli tamaşaçılar. Ramil Kuramşin'ga Ramil. Bizning eng talantli bayanchimiz İlham abi gruppasında ol indi işleydi. Men yaş bo'lib keldim İlham abi gruppasına. Mana shunda onun garmon oynaganda men pek ko'p gastrollarda jırlab yurerga to'g'ri keldi. Rahmat ona. Men ana muzikant bo'larak da, kishi bo'larak da, endi jırchi bo'larak shab jırlay ol. Bik motor jırlay. Tarixiy jırlarni jırlay ol. Men ana bik qattiq hurmat etam. Zo'r rahmat aytam ham boshimni iyib onlarga zo'r rahmat aytasim kelar chunki menim ishlay boshlagan vaqtimdagi eng motor kunlarim Ramil Kuramshin o'ynaganda o'tdi. Jillarni davom etamiz. Bit bıray yakları Şerlik bıray giderine Biz bit bıray yakları Başka yemek kuyularda Belbi durgan şarları Başka yemek kuyularda Belbi durgan şarları Versen kisarga kirek Su boyunda ike direk Versen kisarga kirek Versen kisar yalnız bana Yalnız işlerge kirek Versen kisar yalnız bana Yalnız işlerge kirek Ol şeşeklerge qarim Səxrələrgə şıqqım isə Ol şeşeklerge qarim Ol şeşekler sinin bizdə Alıb düşübə
birleşip Görüşürkenler bular mı? Karşı kilip kula birleşip Görüşürkenler bular mı? Ramil Kuramşin, Hamduna Temirgaliyeva. Ramil Kuramşin. Rahmet. Рамил Курамшин турында сөйлегенде, бірінші сөзін еш қана қолданырға туры келе. Менә шул біріншілерінің бірнешесін генә иске алып өтегелі. 1975 елда ул татар музыкасы тарихында бірінші болып, баян һәм оркестр үшін концертино деген күләмле әсәр иҗат итә. Баян партиясын үзе башкарып, аны радио һәм телевидение фондына яздыра. 80-нче еллар уртасында бу әсәр СССР телевидениесының беренче һәм икенче программаларында күрсәтелә. Бөтен Союз телевидениесында татар баянчысының чыгышы бу да беренче мәртәбә була. Концертинаның музыкантлар тарафыннан җылы кабул ителүе Рамилне тагында зуррак әсәр, баян һәм оркестр өчен концерт язарга илһамландыра. 1980 елда Казан телевидениесында Рамил беренче булып, үзенең айрым, ягъни сольный концерты белән чыгыш ясый. Шуннан соң аның җиңел кулы белән башка баянчыларга да юл ачыла. Хәзер Рамил Курамшинның телевидение фондында сакланучы концертларыннан берничә фрагмент карарсыз.
Әлбәттә, кадерле тамашачылар, жыр белән шигърият, алар бер-берсен тулыландыралар. Шигъриятсыз жыр тумый, ә инде яхшы жыр өчен яхшы шигырь кирәк. Бүгенге шигърият дөньясында атаклы шагыйра бар, безнең бәхеткә каршы. Ул Эльмира Шәрифуллина. Эльмира Шәрифуллина белән Рамил Курамшинның дуслыгы бик нык. Менә юбилярыбызны котларга килде. Бүгенге шигъриятның иң дә күренекле шагыйрәсе Эльмира Шәрифуллина. Mikrofonla rəhim etiniz. Ramil əfəndi, səhnəyə rəhim etiniz. Рамил достым, сезнең белән, сезне белүемә, сезнең белән дустана мөнәсәбәттә булуым белән горурланам. Сезгә ныклы сәламәтлек телим. Сезнең белән юлчы булып та узак йөрдек. Сез шун мәгънәсендә кешелекле, шул ук вакытта бик әдәпле, әхлаклы дус. Сезгә багышлап кичкенә генә шигырь яздым. Шуны хәзер укып китәм. Гармунчының төрлесе бар, уйнаучының көллесе. Сез, Рамил, шул гаскәрдә виртуазлар үлгесе. Ходай сезгә талант биргән ким хур булмаслык итеп. Үзегездә алма пеш дип ятучы түгел көтеп. Язмыш сезне хисле итеп, ушлы итеп яраткан. Яратканның насип яры Розалине караткан. Тең булсын да, иң булсын дип үлфәт, мәхәббәт биргән. Рамилебез Курамшинны илһам утына төргән. Сөю сире инде безгә назлы җыр булып кайта. Ә ул көйләр, сезнең көйләр, Рамил дустым, йөрәкләргә сары май булып ята. Юбилярыбызны котлый, татар жыр музыка сәнгате үсешенә зур өлеш керткән җырчы. Ул бүген дә яшьләрне укыта, бик матур җырчылар тәрбияли, профессиональ җырчылар тәрбияли. Ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты доценты, укытучы, вокалистлар әзерли. Ул Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов. Каршылыгыз. Hörmətli ittəşlər, isəmisiz, sağmısız. Az gənə bir gənə söz eytəm. Çünki söz etmişə bulmayı. Ramil bilən biz indi bir küp yıllar dost bulup yaşayız. 1988 yılda men kiri Kazan'a eğlenip qaytdım. Konservatoriyini bitirgəndən soң men kvartira birəbiz degəş ufağa barğanıyım. Kvartirini alıp qaytdım indi. 8 yıl şunda xizmət qoydum. Mene bütünüse şundan soң, oy başkırt diler. Min başkırt değil, benim annem de tatar, ətim de tatar. Min maturluğum bilən, şiberliğim bilən başkırt qaşağan. Qaytu bilən Ramil bilən görüşdük de, men aytam, meni xalq bilsin üçün Ramil menə azgina yardım etəli. Ayda radioga barıp birer jır yazıyıq. Hem German köyü degen jırını men şul Başkırtistandan alıp qaytdım. Onu Fen Veli Ahmetov degen bik matur jırsı bilesiz. Onun repertuarında idi ol. Fen Veli Ahmetov ol şağında menin brigadada işleydir. Şul aytıp, şul köyünü isket sürüp gitti geli. German köyü.
Рәхмәт. Рамил Курамшин музыкасы, Галимҗан Латип сүзләре, җырларым җылытсын. Җырларым кемнедер җылытса, яки ул кайгысын онытса, юлчылар юл язам дигәндә, маяклы юлларга юлыкса, мин шәр шишмәләр китмәгән, гомерем әрәмгә үтмәгән, мин шәр шишмәләр китмәгән, гомерем әрәмгә үтмәгән, мин шәр шишмәләр китмәгән, гомерем әрәмгә үтмәгән.
Рүстем Маликов. Мәгънәле җырлар. Рүстем гел мәгънәле җырлар җырлады. Рамил ул гел мәгънәле җырлар язды. Килде китте, җырлар язмады, кадерле дуслар. Менә безнең чор кешеләре мәгънәле җырлар җырлап, мәгънәле җырлар тыңлап үстек без. Без Әлфия Авзалова башкаруында Кәккүк дигән җырны ишетеп үстек. Әлфия Авзалова җырлаганда Кәккүк шаулап тора, урман шаулап тора, Кәккүк күз алдына килә. Ул инде аның зөлейхалары, гөлҗамаллары, Әлфия Авзалованың Казан сөлгеләре, Рафаил Ильясовның Галия Бану җыры, Рафаил Ильясов шикелле Галия Бануны әле җырлаган, матур итеп җырлаган кешене әйтеп итәргә дә мөмкин түгел. Ул Илһам Шакировның җырларын карагыз, дуслар, берсеннән-берсе мәгънәле, эчтәлекле, татарның тарихы ярылып ята ул җырларда. Килде китте, теге сикерә торган, тәпәнчек атынып, әллә ниләр кыланып, андый җырлар белән генә мавыкмадык, кадерле дуслар. Мәгънәле җырларның аның файдасы да бар икән. Менә үземнең тормышымны сөйләп китим әле, хөрмәтле дуслар. Бер көнне Болгар радиосы тыңлап утырам, бик матур мәгънәле, эчтәлекле җыр тапшыралар. Мәйтәм, моны авылга, әнигә язып җибәрергә кирәк әле, файдасы тими калмас, мин әйтәм. Шулай итеп, әнигә хат яздым элеккечә. Башта аның хәлләрен сораштым, аннары үзебезнең хәлләргә күчтем. Шулай, әни, мин әйтәм, соңгы вакытта Казанда ашау-ичү әйберләренең бәяләре күтәрелеп китте дип, бераз зарланып та алдым. Әни, мин әйтәм, менә сиңа матур мәгънәле, эчтәлекле җыр язып җибәрәм. Ишең пышканда шуны җырлап йөресең дип, шушы җырны әнигә яздым, дуслар. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дугаңнан. Ташласаң изге дугаңнан, мин бәхетле була алмам. Ышанасызмы, дуслар, юкмы? Атна 10 көн узды микән, юк микән? Әнкәй дугаларының бер партиясе килеп тә җитте. 2 капчык бәрәңге. Менә, күрдегез, дуслар, мәгънәле җырның файдасын. Менә шул, гел мәгънәле җырларга кирәк сәхнәдә. Менә бу җырмы инде, менә бу җырмы бу. Мин авыл баласы, мин авыл баласы, мин авыл баласы, авыл баласы. Мин авыл баласы, мин авыл баласы, мин авыл баласы, авыл баласы. Мин авыл баласы, мин авыл баласы. Җырмы бу? Әле бит шигырен кем язган дисең, менә бу җырның шигыре. Габдулла Тукай премиясе лауреаты, күренекле шагыйрь язган менә бу җырны. Бер көнне Мәйдан каналы карап утырам. Ул җырны сез дә ишеткәнсездер. Мәйдан каналыннан җырлый Ринат Ибраһимов. Ул безнең горурлыгыбыз. Чыннан да горурлыгыбыз. Ул безнең Мәскәүдә яши. Ул Йосиф Кобзоннар, Лев Лещенколар белән бер дәрәҗәдәге җырчы. Ринат Ибраһимов шул җырлап тора. Мәскәүнең Сыйызлар сараенда концерт бирә. Сәхнәдә 80 кешелек симфоник оркестр утыра. Бездә Ринат концерты бара. Ул аппак костюмнан. Шулай итеп симфоник оркестрга кушылып Ринат Ибраһимов җырлап җибәрде. Кемнәр мәктәпкә бара, кемнәр чаба базарга, мин барам мунчага. Мунча, мунча, мунчала, мунчала, мунча, мунча, мунчала. Валлаһи шулай җырлады. Мәйдан каналыннан күргәнегез бардыр. Әгәр дә безнең горурлыгыбыз Ринат Ибраһимов Сыйызлар сараенда 80 кешелек симфоник оркестр белән менә булай җырлап җибәрсә, мәсәлән, батырларны күрсәң гаҗәпләнмә, батырлар күп татар илендә. Татарстан минем республикам, Россияның матур җирендә. Әле Болгар радиосыннан тагын бер матур
мәгънәле эчтәлекле җыр ишеттем, дуслар. Аны да авылга әнигә язып җибәрәм әле, файдасы тими калмас. Хәзер бит инде кыш җитә, авылда запас бетми ул. Ул җыр беләсезме нәрсә турында, дуслар? Ул бузаулар турында. Бик зур рәхмәт, кадерле тамашачылар, бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, Сарман ягы, талантлар ягы. Сарман ягыннан чыккан шушындый матур-матур безнең шагыйрьләребез, җырчыларыбыз бар. Илһам абый һәм инде әлбәттә татар җыр музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән җырчыбыз. Без аның белән Россия регионнарында, Советлар Союзы вакытында, Советлар Союзы республикаларында бергә йөрдек. Ул матур гаилә төзеп, ике егетне үстереп, жырлап, тәртипле булып, шулай итеп милләтебезгә хезмәт итте. Татар җыр музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертте. Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Шәрифуллина. Кадерле тамашачылар, әйтәм бит, Зөһрә Шәрифуллина белән шактый гына бергә эшләргә туры килде. Бүгенге юбилей кичәсен алып барырга Рамил инде Рәшит бергәләп минем юбилейны үткәригәле, бергәләп эшлигәле дип әйткәч, мин бик сөенеп ризалаштым, чөнки без шуннан да бергә бик күп кенә җирләрдә гастрольләрдә йөрдек. Безнең Шәрифуллина безне артык мактап ташлады ахыры. Менә ул, табылдымы? Зөһрә Шәрифуллина. Хәерле кич, кадерле дуслар, исәнмесез? Мин әле болай тиз бетәр дип уйламаган идем. Хөрмәтле дуслар, чыннан да 22 яшымда филармониягә килдем. Һәм инде Илһам Шакиров бригадасында эшли башларга туры килде. Менә Ходай Тәгаләнең рәхмәте белән мин менә шушындый мәшһүр баянчы группасында эшләдем. Дөресен әйтергә кирәк, Рамил Курамшин алдында мин чын күңелдән башымны иям. Әйтергә кирәк, бик нык ярдәм итте миңа. Иң беренче язмаларым радиода аның белән язылды. Мин әле аларны хәзер дә хәтерлим. Тәскирә, Дүртилавылы кие, беләзегем, йөзегем. Рамил абый, исән сау бул. Сәламәтлек телим. Һәм инде сиңа чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Үзебезнең милләтебезгә шушындый куйган хезмәтләрегез өчен. Әйдә, бер яшьлек җырын искә төшерик әле. Беләзегем, йөзегем. Çiçeklerge kumili, şul çiçekler arasından sine ezlim sağınıp, şul çiçekler arasından sine ezlim sağınıp. Belezigim, yüzügüm, kiyerminler üzüm, yokta birir yarım tuğul, siyerminler üzüm. Tuğayla, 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 kış koyunda, şulay soğuna tırgandır mini canı kayımda. Kuşlar bulup soyrasan, tavuşlarından tanırmın. Kuşlar bulup soyrasan,
Yakka bilir yarım tugel siyermin eli özüm İ tuğayda kış kayında Şulay sağına durgandır mine canı kayında Akşalarına giresin de güllerine uğrilesin bir gül gelirsin akvarim sin matur görünesin bir gül gelirsin akvarim sin matur görünesin ey belezigim yüzügüm giyermin eli uzun Yotka bilir yarım tugel siyermin eli uzun İ tuğayda kış kayında Şulay sağına durgandır mine canı kayında İ tuğayda kış kayında Şulay sağına durgandır mine canı kayında Bayanda Ramil Kuramşin. Rahmet Ramil abi. İrni iritkende hatın, yok etkende hatın diler. Şundan dağın Ramil abinin ijattağına tugel. Turmuşta da Allah'a şükür. Mine digen ikinci yartısı, ikinci parı Rosalia apa var. Ул her vakit sahnede şuşlay matur iken, yaş iken, elbette bunun için biz Rosalia apaga rahmet eytemiz. Hazır başkaraşak jırım, maksus olar için. Yaşap duymadık hali Zifan Agayeva muzikası hem sözleri. Durmuştan duymuş yaşarga girek, kadirli tuğanlar. Turmuş ittəşlərin saylap yalğışmağanbız Şuna da biz dağıllarda adaşmağanbız Altın tuyda kulməklər giyer bizəli Qartaydı matur yaşadık diyer bizəli Yaratılıp da duymadık əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli Birgə utəsi ömrünü jitəklәp günə Yaşar biz qadirləp günə, hürmətləp günə Altın tuylaq kulməklər giyer bizəli Qartaydı matur yaşadık diyer bizəli Yaratılıp da duymadık əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli Parlap basıp durur güzeli Bəxtlilərdən bəxtli bulur güzeli Altın tuyda kulməklər giyer bizəli Partaydı matur yaşarık diyer bizəli Yaratılıp da duymadık əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli Suyu şəşək atqan tojun kıymadı əli
Partaydık, matur yaşadık diyerimiz eli. Yaratılıp da duymadık eli. Siyuş eşek atkan tojun kıymadı eli. Siyuş eşek atkan tojun kıymadı eli. Kıymadı eli. Zehra Şerifullina. Zor rahmet. Юбилярыбызны котлыйлар. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан консерваториясе профессорлары Сагит Хабибуллин һәм Әбүзәр Файзуллин. Сіз біздің Қазан Дәулет консерваториясының бигрәктә халық ойын құралары кафедрасының ең якын иҗади дустыбыз. Ул бик күп кырлы талант иясе, менә дигән җырчы да, менә дигән баянчы да, менә дигән композитор, хәтта язучы да. Шуңа күрә ул безнең иң якын дустыбыз. Аның студентлар һәм безнең укытучыларыбыз аның әсәрләрен беренче башкаручылар булды бит шулай. Менә ул качакта әсәр яза да, килә карагыз әле ничегрәк булды дип, Әбүзәргә күрсәтә, миңа күрсәтә, без укучылар уйнап күрсәтәләр. Ул безнең теге иҗади лаборатория безнең кафедра булды. Анарсын аның иҗатының иң зур әһәмияте беләсез нәрсәдә тора. Менә ул атаклы татар баянчылары, гармунчылары Файзулла Туишев, Рқия Ибрагимова, Файзи Бикенин, Гали Җәмҗиханов һәм башкаларның башкару осталыгы традицияларын саклап кына түгел, аларның шул традицияларына нигезләнеп яңа әсәрләр яза. Ә без инде шушы традицияларны аның әсәрләре аркылы өйрәнәбез. Ул менә аның язган әсәрләре безнең студентлар, укытучылар өчен алтын бер хәзинә булып тора. Аның әсәрләрен Россиядә, Татарстанда, Башкирияда, Мәскәүдә, Петербургта, чит илдә дә уйныйлар. Күп кенә студентлар безнең төрле халыкара конкурсларга баралар да, аның әсәрләрен уйнап, лауреат исеменә лаек булалар. Менә күз алдына китерегез әле Италия, Германия, Әбүзәр анда сыздыраның ирбетен бөтен кеше дау килә, маэстро, Әбүзәр, маэстро, ай, браво, браво. И аңа беренче урын, значит, аңлыйсызмы? Ул безгә бит ул безнең горурлык. Менә шушы лауреатларның берсе Татарстанның атказанган артисты. Дистәләрсә халык уен кораллары конкурсларының лауреаты. Ул конкурсларда әлбәттә Рамил Курамшин әсәрләрен башкара. Профессор Казан консерваториясының халык уен кораллары кафедрасы мөдире Әбүзәр Файзуллин. Рамил абый, менә сезнең синең юбилейңа багышлап без менә кафедра белән синең әсәрләренең җыентык әзерләдек. Менә әле генә бу Казан дәүләт консерваторияның нәшрияты менә бастырып чыгарды әле генә. Шуңа күрә шушы җыентыкта кергән баянчылар ансамбле өчен язылган татар халык кие Әбипәне безнең студентлар ансамбле хәзер башкарачак. Әйе, хәзер үк әйе. Менә сезгә бүләк итәм. Илнас Дудкин, Шәйдәс Фахразиев һәм Илнур Галиев ул менә шул Рамилнең уйнаган традицияларыннан нигезләде. Менә киләчәк Курамшиннан тыңлап карагыз әле. Әпипәне сыздыралар хәзер. Рамил
Қазан Дәулет консерватория студентлары Илнас Дудкин, Сәйдәш Фахразиев, Илнур Ғалиев. Бик зор рәхмәт сезгә, бик зор рәхмәт. Қадірлі достар, Рамил Курамшин, Рәшид Вахапов фестивалі лауреатлары, яш талантлы жыршылар Гүлсерин Абдуллина белән безнең жырчыбыз Рәнис Гаппасов өчен махсус бер матур жыр язды, ул күзләр дип атала. Сәхнәдә Гүлсерин Абдуллина һәм Рәнис Гаппасов. Zengere күзләреңне күзләре ширкилдем мин. Күзләреңнән яшьле серләр эзләр ширкилдем мин. Күзләреңнән күзләремне күзлисең, минем серле күзләремнән нинди серләр эзлисең, минем серле күзләремнән нинди серләр эзлисең. Күзләреңнән күз алмыйча күзеңә карар идем. Мәхәббәтнең назлы сырын мин шуннан табар идем. Күзләреңнән күз алмыйча күзеңә карар идем. Мәхәббәтнең назлы сырын мин шуннан табар идем. Күзләреңә туры карап күзләремдә йөзмәсен, минем күзем төпсез диңгез, аннан серләр эзләмә. Минем күзем төпсез диңгез, аннан серләр эзләмә. Күзләрен диңгез булгач диңгезне күзлимәле. Нәфис дулкыннары эчендә назланып йөзимәле. Күзләремә туры карап күзләремдә йөзмәсен, мәхәббәтнең яшерен серен башкачара гызрәсин. Мәхәббәтнең яшерен серен башкачара гызрәсин. Zengere күзләреңне күзләре ширкилдем мин. Күзләреңнән яшьле серләр эзләр ширкилдем мин. Күзләремә туры карап күзләремне күзләмә. Матурлыкны мәхәббәтнән күздәндерә күзләмә. Күзләремә туры карап күзләремне күзләмә. Матурлыкны мәхәббәтнән күздәндерә күзләмә. Матурлыкны мәхәббәтнән күздән генә эзләмә. Гүлсерин Абдуллина һәм Рәнис Гаппасов. 90-нчы еллар азагында Рамил Курамшин белән бер әңгәмәсендә шагыйрь Разил Вәлиев аңа булай ди: халык сине иң беренче чиратта оста баянчы буларак белә. Әмма соңгы елларда сәхнәдә Рамил Курамшин дигән гаҗәеп моңлы тавышлы җырчы пайда булды.
Жетмәсә, ул ұшсызлы тақмақлар башқармый, жыршы Рамил Курамшин репертуарында халқымыздың ең қатлаулы, ең мұңлы, сирәк яңғырый тұрған жырлары. Өзбекстанда гастрольда вақытта жырлауыны ишеткәч, хәтта Илһам Шакиров белән дә ботағаннар бугай үзеңне. Рамилнең җавабы булай була. Андый хәл чынлап та булган иде шул. Ләкин мәктәптә укыганда ук аның тавышын радиодан тыңлап үскән. Һәм Татар дәүләт филармониясында 20 еллап якын турыдан-туры аның белән бергә эшләгән кешедә Илһам абиның җырлау чалымнары булуы бер дә гаҗәп түгел минемчә. Моны ниндидер гади охшарга тырышу дип түгел, аның илаһи моңнарын минем күңелемә сеңүе һәм мәшһүр җырчының башкару алымнарын, мәктәбен җентекләп үзләштерә алуым нәтиҗәсе дип кенә аңларга кирәк. Шулай итеп, сезнең каршыгызда җырчы Рамил Курамшин.
Привет, дорогая. Держи, от меня. И сам шалым üzülme. Yarıma iyi gelip gidelim. Yarıma. Sağ ol. Kürsülerim. Sizin bizim yurtta yaşadığınız bilen gururlanamız. Çırdaşlarım, mındaşlarım. Okudun mu? Bu jırını bilmegen tatar yoktur endi, aytip turası da yok. Hazır bir iki üzüm yazgan jırını jitirsiz. Anın birincisi Sin Tileseng dip atala Kavi Latip sözlerini. Sin dilesen minşik bulup, kirpiklerine bulan. Sin dilesen şeşe bakkan, şımırtay şalaptıram, şımırtay şalaptıram. Sin dilesen kıyaş bulup, yazdırların balkıtam. O nesir şeşeği bulup, hoş izlerini halkıtam. Şeşeği bulup, hoş hislerini honkatam. Sin dilesen kükreğinde, yerreğin bulup gidem. Senin için söyü için, otla hem sıvakırem, otla hem sıvakırem. Yüreğimden gilge birge, bulsun işin aşkına. İzgirliktin de dönüsün, hiç kimse yok adına. İzgirliktin de dönüsün, hiç kimse yok adına. Yüreğimden gilge birge, bulsun işin aşkına. Yüreğimden de dönüsün, hiç kimse yok adına. Yüreğimden de dönüsün, hiç kimse yok adına. Hazır qaytsa eğer yaş şağım degan jir, onun sözlerini Kavi Latip yazgan idi. Atlanıp, kuşlarday kanatlanıp, var üzengimini bağıp, min giderdim şabıp, min giderdim şabıp, argama katlanıp, min giderdim şabıp, argama katlanıp. Kuşlarday kanatlanıp, yolsuz yerden yol salıp, suygen yarmını alıp, bin giderdim
idem çabıp in gider idem çabıp kuşlarday kanatlanır in gider idem çabıp kuşlarday kanatlanır Har üzengimini kağıp şikken sülgüler dağıp Muhabbetke yol yarıp min gider idim şabıp in gider idim şabıp İhfaytsa yigit şagın min gider idim şabıp İhfaytsa yigit şagın İhfaytsa yigit şagın Рамил Курамшин. Büyük şairimiz Hasan Tufan mınдай şiir yazgan idi. Güller sırrı minnen, nişlep Ramil, uyga kaldın әлі сен şulay. Bilmim güller, uyga kalıp şulay, güzellikke sıklanam buğay. Közünde şekibik bugün miňa, nerse buldu siňa, nişledin? Güzelsin küs, secde kılıp siňa, tizlenirge ezir hislerim. Bu turmuşta eğer kütmegende ışırı kalsan canlı güzelge, güzelliknin üzerine ışırı kalsan, şol çağında nişik tüzerge. Kayarada ötüp gittisin bu, şundi güzel bayram kişesi. Savullaşır, gider minut jitti, kilmile kilmi kitesi. Ramil Kuramşin. Hürmetli tamaşaçılar, kadirli dostlar, hazır Ramil Kuramşin'nin sizge aytır sözü var. Oturunuz hürmetli iптешлер. Мен сөзімні біріншіден рахмет сөздер айтудан başlayayım. Ол міне шушы кечені үткерге фатиха берген біздің мәдениет министрлігіне. Аннары турдан турманы ұйыштыру ішлерін бек әйбәт етіп башқарған міне шушы өзім өмір бойы эшләгән Татар дәүләт филармониясының Кадим Нуруллин жетекшілігіндегі хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Һәм менә бу кичәдә катнашкан, миңа ярдәм иткән минем коллегаларыма әлбәттә шулай ук бик зур рәхмәт. Ә инде минем иҗатымны шулай хөрмәт итеп, сез җыелган сез мөхтәрәм тамашачыга ихлас күңелемнән шулай ук бик зур рәхмәт. Мен 70 жыллык гомеремнең 50 еллыгын менә шушы халкыбыз монда минем турында бик матур сүз әйттеләр дә, чынлап та мин аларны аклы гомер буе акладым дип саныйм. Чөнки ничек дип әйтергә инде менә мин эшли башлаган елларда әле безнең мәшһүр Илһам абый аны минем бәшәмдә Әлфия апаларында, Габдулла абый, Рахим Коловларында, Сөләйман Йосыповлар җырлыйлар, Таһир Якупов әйе бик дөрес әйтәсең. Ул вакытта әле моң мәсьәләсе турында бер нинди шит юк иде янәсе. Аннан ул кызганычка менә 80 елларда бераз гына дөньяны бутый башладылар. Менә ул дине мин бик авыр
кабул иттем. Чөнки беләм аның нәрсә алып барасын. Беләсезме, менә бездә бит җырга башлыча күңел ашу, ял итү чарасы дип карыйлар. Ансы да дөрес әлбәттә, дөрес, бик дөрес. Ләкин ул җырларның, көйләрнең безнең, мин монда әлбәттә үзебезнең саф, теге элекке замандагы көйләре һәм җырлары турында әйтәм. Аларның бит ул җыр көйләрнең әле бүтән зуррак вазифасы, зуррак миссиясе бар. Чөнки ул безнең, бигрәк тә без татарларның шундый гаҗәеп моңлы җыр музыкасы, ул халкыбызның милли рухын саклаучы бер илаһи көч бит ул. Менә мин ул турда гел җай чыккан сайын коллегаларым белән дә сөйләшәм, гади халыкта аңлатам, чөнки яннан миңа инде шул эштә эшләгән кеше, бөек җырчыларны җырлаткан кеше миңа ышаналар, ышанып карыйлар дигәндәй. Менә бундагы басып торган бу коллегаларым да, менә булар әле киләчәк бу җырчылары. Алар да иншалла матур җырлар җырлый, димәк алар да үсәчәк. Без фикердәшләр, без барыбыз да менә шул бер эшне эшлибез. Халкыбызның менә милли рухын саклыйбыз. Милли рухы булган халыкның аның милли аңы да югары була. Милли горурлыгы да. Безнең әлбәттә милләтне билгеләүче аның беренчел билгесе ул тел. Әмма тел шушы компонентлар белән байыса, ул халык бернинди ассимиляциягә, бернинди глобализациягә бирешмәячәк ул. Менә мин үзебезнең безнең бөек тарихлы, бөек мәдәниятебез булган, уңган, тырыш халкыбызның менә шул мин әйткән фикернең хакыйкать икәнен аңларга акылы җитәрлеген мин ышанам. Һәм менә шушы оптимистик нотада сүземне дә тәмамламакчы булам. Сезгә хөрмәтле милләттәшләр, менә мин бу сүзләр аны бүтән менә минем кебек бу моңны аңлаган кешеләр бүтән шулай дип уйлый. Siz de менә шуны аңлап, җай чыкканда шул сүзләрне әйтегез. Ягъни без артистлар аның безнең вазифасыбыз инде шул милләтнең менә шул милли рухын саклау. Сез аны халык күтәрсә, халык ул бөек халык, Тукай үзегез беләсез нәрсә дип әйтә. Халык ул бөек, ул шагыйрь, ул фәлән түгән анда күп әйтә ул. Озын сүзнең кыскасы, сезгә барчагызга да тагын бер кат рәхмәт килгән өчен. Исән сау булыгыз. Бәхетле озын гомерләр кичерегез. Һәм безне моңнарыбызны онытмагыз. Кадерле тамашачылар, кадерле дуслар, күренекле композитор, баянчы, Татарстанның халык артисты Рамил Курамшинның 70 яшьлек юбилеена багышланган кичә ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алып барды Рәшит Сабиров. Сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.